Сырым, яңа жырымны сезгә тәкъдим итәсем килә. Синдә генә күңелем дип атала ул ягымлы кояш турында җыр. Сезнең өчен. Кыяш назлый, кыяш сөйә, иркәли яз гөлләрен, бәхет чәчәгедәй сөю. Эзләдем мин, эзләдем, эзләдем сөю назларын, эзләмәдем чит илдән, кирәкми миңа бүтәннәр күңелгәем тик сине. Эзләдем сөю назларын, эзләмәдем чит илдән, кирәкми миңа бүтәннәр күңелгәем тик сине. Күктә якты ай елмая, җылысы юк күңелемә. Сине көтеп үтә көннәр, син килмәдең бүген дә. Эзләдем сөю назларын, эзләмәдем чит илдән, кирәкми миңа бүтәннәр күңелгәем тик сине. Сахраларга чыгып йөрим, басам йөрәк утларын, искән җилгә ач күңелне, җилләр сөйләр мин барын. Эзләдем сөю назларын, эзләмәдем чит илдән, кирәкми миңа бүтәннәр күңелгәем тик сине. Эзләдем сөю назларын, эзләмәдем чит илдән, кирәкми миңа бүтәннәр күңелгәем тик сине. Кирәкми миңа бүтәннәр күңелгәем тик сине. Күңелгәем тик сине. Альбина Апанаева. Зур рәхмәт.